И сегодня у нас специальные гости. Это замечательная группа «Оскар С7, С5». Прошу любить и жаловать. Мы начинаем. Песня «Грейпфрут». Что могу о ней сказать, что это песня, которая написана за минут 5, наверное. Я даже вначале не хотел никому ее показывать. Ребята ее случайно увидели, сказали: «О, неплохая песня». Потом кто-то еще сказал, ну я сказал: «Давайте тогда поиграем». И в итоге не только поиграли, даже мы сняли клип на эту песню, который в результате оказался первым татарским клипом, который снят одним кадром. Вот такие мы особенные ребята. Давайте играть. Песня про сущную любовь. Бу концерт бер тын алуда бетте дисәң дә була, чөнки бик тиз үтеп китте. Шунда бер 13 җыр аймы бездә планда иде. Барысы да бер җыр кебек беттеләр. Ә болай ошаган әйбер аудитория һәм тавышны без яхшы итеп үзебез өчен рәтләдек бүген. Бик комфортлы булды. Ә бу җирне ни өчен сайладыгыз концерт өчен? Бу җирне ни, бу җирне ни өчен сайладыгыз? Әзрәк кыйбатрак тоелмадымы? Ничек булмады? Кыйбатрак тоелмадымы, мәсәлән, билет бәясе? Белмим, кеше килде бит, курыкмыйча. Җир, чөнки миңа ошады, бик биектә, ресторан матур, күренеш матур. Мин үзем бер кабатында булган идем, моңа кадәр шуңа ниндидер хис калды да эчтә, мин аны саклап тагып килдем монда уйнар өчен. Иҗатта сезнең хәзер нинди эшләр бара, планнар нинди? Менә икенче альбомны язабыз. Майда чыкса, бик шат булыр идек. План буенча майда чыгарга тиеш.